Йөрәгебез бар бөекнең чын асылы, дип язган гениаль композитор Людвиг ван Бетховен. Чын күңелдән башка укытучы эше мөмкин түгел. Бу хакта бүген тапшыруыбызда сөйләшербез. Исәнмесез, бу Белем дөньясы. Һәм бүген тапшыруыбызда Күмәк эш. Казанда татар теле ел укытучысы кем булды? Гөлия Наилевна минем яраткан укытучым. Аның дәресләренә мин теләп йөрим. Бергәләп җырларга. Республиканың иң яхшы тәрбиячесе ни өчен балалар бакчасына эшләргә китте? Коткаручылар алга! Түбән Кама укучылары нинди гамәл кылды? Казанда Ел укытучысы бәйгесе узды. Җиңүне 119 нчы мәктәпнең тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Алексей Четверкин яулады. Хәзер инде Казан исеменнән бәйгенең республика этабына күчә. Аның турында без алдагы программаларда сөйләрбез. Бүгенге репортажның герое Гөлия Мисалова. Ул башкаланың татар теле һәм әдәбияты укытучылары арасында иң яхшысы дип танылды. Ул Авиатөзелеш районының 33 нче номерлы гимназиясендә эшли. Аның дәресенә мәктәпкә Надия Кадыйрова барып кайтты. Исәнмесез, хөрмәтле укучыларым! Исәнмесез! Балаларыбызның, халкыбызның киләчәге укытучы кулында, аның алтын йөрәгендә. Шуңа күрә кеше тормышында укытучының роле һәм урыны бәяләп бетергесез. Ул, бар яклап үрнәк. Ел укытучысы конкурсының иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы җиңүчесе Гөлия Наил кызы Мисалова нәкъ шундый үрнәк укытучы. Һәр укытучы бу конкурс аша узырга тиештер дип уйлыйм, чөнки ул ниндидер бер бер ноктага килеп җиткәч, шушы конкурска конкурста катнашып карарга тиештер, минем фикеремчә, һәр укытучы, чөнки бу укытучы бик күп әйбер бирә укытучы өчен. Ул тәҗрибә, иң беренче чиратта, ул белем, Һәм шулай ук тагын ниндидер яңа үрләргә, яңа мөмкинлекләр ачып җибәрә укытучы өчен. Гөлия Мисалова 2005 нче елны Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының татар теле филологиясенә укырга керә. Укып бетергәч тә 2010 нчы елны Казан шәһәренең 33 нче гимназиясенә эшкә урнаша. Укытучы ул һөнәр генә түгел, Ул, яшәү рәвеше. Гөлия Мисалова укытучы булу өчен тугандыр да, мөгаен. Өлкән сыйныфларда медицина, журналистика юнәлеше турында уйланса да, укытучы һөнәре барыбер якынрак булып чыга. Чөнки бала чагыннан ук уенчыкларын тезеп куеп аларга дәресләр биргән. Әти белән әни минем ничектер укытучы булырга була, укытучы булуымны теләделәр кебек, алар аны хупладылар кебек, алар миңа кечкенә вакытта ук Кара такта һәм ак бур әзерләп бирделәр һәм мин шунда рәхәтләнеп яза-яза уйлап куелган уйдырма балалар белән, теге чын балалар түгел инде, курчакларны утыртып шулай укытып уйный идем. Менә ул ничектер миңа табигый сәләт буларак бирелгәндер дип уйлыйм. Ун елга якын эш тәҗрибәсе булган укытучы һәр дәресен җанлы, үзгә, балаларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып уздыра. Тырышлыгы юкка түгел. Балалар татар теле укытучылары турында бары яхшы фикердә. Миңа әдәбият дәресләре ошый, чөнки без төрле әсәрләр үтәбез анда, төрле анализлар ясыйбыз. Гөлия Наилевна минем яраткан укытучым. Аның дәресләренә мин теләп йөрим. Зур уңышларга бары яраткан эшеңдә эшләсәң генә ирешеп буладыр шул ул. Чөнки үргә менү өчен күпме көч, вакыт сарыф ителә. Үз эшенең остасы булган белгечләрне хезмәттәшләре генә түгел, җитәкчеләре дә гел югары бәяли. Это человек очень целеустремленный. Ул бик максатчан кеше, үзенең имиджы, белеме өстендә бик күп эшли торган кеше, беркайчан да туктап тормый. Гөлия Наил кызы әйләнә-тирәдәгеләре белән дә яхшы дустанә мөнәсәбәт тудырган. Мәсәлән, белем бирү методлары тагын да үтемле булсын өчен, башка телләр укытучылары белән берлектә яңа укыту ысуллары куллана. Югары сыйныф укучылары да Гөлия Мисаловадан еш кына киңәш сорап киләләр. Гөлия Наилевна безнең мәктәптәге иң шәп укытучыларның берсе. Аның дәресләре һәрвакыт күңелле һәм белемле форматта узалар. Гөлия Наилевна бездә татар теленә ярату уятты. Ул яшь, матур һәм бик шәп укытучы. Без татар теле дәресләренә көтеп алабыз. Героебызның ирешкән уңышлары бик күп, ләкин иң кадерлесе, Ел укытучысы конкурсыдыр. Эшләү дәверендә бу конкурста Педагогик дебют номинациясендә үз көчен сынап карарга да өлгергән булган инде. Әлбәттә, шул тәҗрибә дә Иң яхшы татар теле укытучысы номинациясендә җиңүгә үз өлешен керткәндер. Мин ничектер җиңү турында уйламадым да. Миңа калса, җиңү турында уйлап түгел, ә укытучы үзе табигый булып калырга тиештер дип уйлыйм. Чөнки төп хезмәте укытучының ул белем бирү, ул балалар белән эш. Әгәр дә син шул үзеңдә булган табигыйлекне саклап кала аласың икән, балалар белән чын күңелеңне биреп күңелдән эшлисең икән, менә аның нәтиҗәсе һичшиксез булачак. Гөлия Наил кызы уйлавынча, уңышка ирешү өчен күп укырга, профессионал яктан караганда күп эзләнергә һәм үзеңне башка яктан ачарга да кирәк. Укытучы булу җиңел түгел. Шул ук вакытта алар мәңгегә хәтердә уелып кала торган олы затлар. Хезмәттәшләре арасында иң яхшысы һәм дә балалар арасында иң яхшысы кем икән дип сорасагыз, Ел тәрбиячесе 2020 республика һөнәри осталык бәйгесе җиңүчесе Юрий Шулятьев булыр. Бөтен Россия бәйгесендә Татарстан данын яклап, ул илнең 15 иң яхшы тәрбиячесенең берсе булды. Юрий Шулятьев сирәк очрый торган кеше. Ир педагог булып, мәктәпкә дә түгел, ә балалар бакчасында эшли. Анда ул тәрбияче дә, музыка хезмәткәре дә. Юрий баянда уйный, балалар теләп җырлар өйрәнә, сценкалар әзерли, музыка тарихын өйрәнә. Чын эстетик үсеш алалар. Бөтен Россия бәйгесенә ныклап әзерләнергә туры килсә дә, педагог балалары турында онытмады. Язгы бәйрәмгә дә ул балалар белән бергә кызыклы программа әзерләде. Балаларның тәрбиячеләренә карата мәхәббәтен Гөлия Насыйбуллина күрде. Нәүрүз килә, Нәүрүз, бу татлы сүз, яз дигән сүз, яшьлек дигән сүз. Казан шәһәренең 311 нче балалар бакчасында бүген яз бәйрәме. Балалар рәхәтләнеп, җырлап-биеп күңел ачалар. Балачак бик күркәм вакыт. Сизгер тәрбиячеләр җитәкчелегендә балаларның бәйрәмдә катнашулары аларга кече яшьтән үк иҗади юнәлештә үсәргә, талантларын ачарга ярдәм итә. Мондый кызыклы бәйрәмнәргә әзерлек аша балалар үзләрен күрсәтә ала. Приказ черемухе цвести, Крапиве быть не злой, Дождю дорожки подмести Серебряной метлой. Биредә Нәүрүзне генә түгел, башка бәйрәмнәрне дә даими рәвештә үткәреп торалар. Өлешенчә мондый чаралар аша балаларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләнә. Чөнки бакчада татар телен өйрәнүгә аерым игътибар бирелә. Туган тел көне, Сабантуй, Габдулла Тукайның туган көне, болар барысы да туган теленә кызыксыну уяту өчен үткәрелә. Бәйрәм кысаларында балалар милли җыр-биюләр, уеннар, киемнәр, уен кораллары белән таныша. Балаларны тәрбияләүдә һәм төрле яклап үстерүдә балалар бакчасы коллективы зур роль уйный. Бакчаның музыкаль җитәкчесе 2020 нче елның Ел тәрбиячесе һөнәри осталык республика конкурсының җиңүчесе Юрий Шулятев. Аның балалар бакчасындагы һөнәри юлы очраклы рәвештә генә башланып китә. В 2011 году Учась в консерватории, я 2011 елда консерваториядә укыганда балалар бакчасына музыка җитәкчесе кирәк булуы турында белдерү күрдем. Шалтыраттым. Гөлсинә Җәвидовна, балалар бакчасы мөдире миңа, Ир-ат, балалар бакчасына, гадәти булмаган хәл, килегез, диде. 2011 елның 30 нчы октябреннән минем музыкаль җитәкче буларак карьерам башланып китте. Беренче вакытта эшләве җиңел булмады, ди ул. Укыту методикасына да, балалар белән эшләү үзенчәлегенә дә баштан алып өйрәнергә туры килә аңа. Балалар бакчасы коллективы ярдәме белән ул эшкә кушылып китә. Кечкенәдән музыка белән кызыксынуы эшен яратып башкарырга мөмкинлек бирә. Когда я учился в школе, я пошел в музыкальную школу. Мин мәктәптә чакта ук музыка мәктәбендә укый идем. Музыка миңа бик җиңел бирелә иде. Шуңа күрә көллияткә дә укырга кердем, тромбонда уйнарга, аннан соң консерваториядә укуымны дәвам иттем. Үзенең дәресләрен Юрий Шулятев татар сүзләрен кушып уздыра. Шулай итеп, махсус татар дәресендә өйрәнелгән сүзләрне балалар уен формасында кабатлап истә калдыралар. Тәрбияче әйтүенчә, нәкъ менә уйнау рәвешендә яңа белемнәр җиңел үзләштерелә. Син нишлисең? Мин из Майнкрафта Кощей Бессмертныйны эшлим. Мы с Юрием Александровичем. Без Юрий Александрович белән уйныйбыз, күңел ачабыз. Ул безнең белән татар телендә сөйләшә. С Юрием Александровичем Юрий Александрович белән барсы да күңелле үтә, без аны яратабыз, аның һәрвакыт яхшы фикерләре күп. Ел тәрбиячесе исеменә лаек булган Юрий Шулятев балалар белән бик теләп эшли. Балаларның нәтиҗәләрен күрү аның эшендә зур этәргеч булып тора. Чөнки үз эшчәнлегенә барлык көчен һәм җанын салып эшләгән очракта ул һичшиксез канәгатьләнү китерә. Балалар өлкәннәргә ярдәмгә килә. Тормышта мондый очраклар да була. Түбән Камада яшүсмерләр йортны янгыннан коткардылар. Коткару операциясе турында Нияз Рахман кызыклы тәнәфес автор сәхифәсендә сөйләп үтәр. Сәлам, дуслар! Бер атна вакыт сизелми дә үтеп киткән. Үзе машина ремонтлый, үзе җырлый. Гретага һәйкәл куйганнар. Болар һәм башкалар хакында алдагы минутларда сөйләшербез. Чаллыда башкорт телен өйрәнә башлаячаклар. Әйе, сез дөрес ишеттегез, Автокаланың 11 номерлы мәктәбендә башкорт теле дәресләре барлыкка киләчәк. Директор Елена Масалкова сүзләренә караганда, аларның бу эшне тормышка ашыру өчен барлык мөмкинлекләре дә бар. Сыйныф бар, югары дәрәҗәдәге тәҗрибәле укытучы да, барлык шартлар тудырылган, диләр мәктәптә. Директор сүзләренә караганда, Чаллыда яшәүче бик күп кенә башкортлар балаларын үз туган телләрен өйрәтүне сорап мөрәҗәгать иткән була. Хәзер исә беренче сыйныфны туплау буенча сөйләшүләр бара икән. Нәрсә дисең? Сөйләшсеннәр, аралашсыннар, рәхәтләнеп башкортча. Оформление, которое вы можете здесь видеть, да, посмотрите, оно представлено Министерством образования и науки Республики Башкортостан. Ә менә татар теленә хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләрне өйрәнергә чакыралар. Казанда 5 апрельдән шундый махсус курслар башланып китә. Бер ай дәвамында атнага 2 тапкыр 10 дәрес узачак оештыручылар. Программа үзе 3 бүлектән тора. Кунакханә өлкәсендә эшләүчеләр өчен, җәмәгать туклануы һәм күпләп сату тармагында эшләүчеләр өчен. Дәресне бүгеннән үк башлыйлар. Исәнмесез, рәхим итегез, ашларыгыз тәмле булсын. Бездә иң яхшы товарлар дип кенә калмасын иде, башка сүзләр дә өйрәнсеннәр. Канәгатьлән дерелмәгән легегездән. Ярдәмгә килүче яшүсмерләр алар янгын сүндерүчеләр килгәнен көтеп тормый. Әлеге хәл Түбән Камада була. Бер төркем балалар мәйданчыкта уйнаганда биредәге йортларның берсендә янгын чыкканын күреп алалар. Балалар беренче катка төтенли башлаган балконны ялкын камап алудан коткара. Олыраклар шунда ук сикереп керәләр, кар белән төтенне сүндерә башлыйлар. Кечкенәләр исә урамдан булыша. Афәрин, балалар, кемнеңдер фатирын кызыл әтәчтән коткарып калганнар бит. Грета Тунбергка һәйкәл куйганнар. Англиянең Уинчестер университеты территориясендә яшь табигать сагында торучы кызның сыны хәзер барлык студентларны каршы алып тора икән. Һәйкәл Гретаның параметрларына туры килә. Аның бәясе 24 мең фунтка төшкән. Менә бит әле мәктәпкә йөрмәү, табигатьне саклау һәм үз фикереңне белдерү шундый зур популярлык алып килер дип кем уйлаган? Булдыра бит кызы, я? I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words. Чиләбе шәһәрендә яшәүче автослесарь татар егете Альберт Галимов TikTok йолдызына әверелә. Башта ул эштә тәнәфес вакытында үзләренең коллегалары өчен генә җырлый. Тик хезмәттәшләре аның бу талантын башкалар да күрергә тиеш дип саный һәм интернетка чыгара. Хәзер Альбертның инде үз фанатлары барлыкка килә. Җыр белән мавыгу юкка түгел. Егет җирле мәдәният көллиятенең халык җырлары бүлеген тәмамлый. Менә бит Евровидениегә кемне җибәрергә кирәк булган. Потому что нельзя, потому что нельзя, потому что нельзя быть на свете красивой такой, потому что нельзя. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе иде. Бүгенгә менә шулар. Очрашырбыз. Сезнең кызыклы комментарийларыгызны безгә программа аккаунтларына җибәрегез. Шунда ук барлык тапшыруларны да карый аласыз. Үз-үзеңә ышанмасаң, гаҗәеп шәхес була алмыйсың. Француз язучысы Оноре де Бальзак шулай дип әйткән. Үзегезгә ышаныгыз, бар ниятләрегез чынга ашар. Сау булыгыз.